саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Җәннәт булсын ди, Аллаһының ризалыгы булсын ди, бер шул шул кешегә ди, әгәр дә үзенең китабында тәүбәне, истигъфарны күп кылу аркасында, аны бит инде фәрештәләр язып баралар, күпме истигъфар кылдың, шушы истигъфарны күп тапса, күп укыса ди китабыннан ди, шушы кешегә җәннәт. Китабында, дәфтәрендә истигъфар, гел истигъфар кылган пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Аллаһ Тәгаләнең әйтүенә карамастан, лиягъфираллаһу ләкә лиягъфираллаһу ләкә ма тәкаддәмә мин зәмбикә ва ма тәаххар. Электәге һәм хәзергеләрендә Аллаһ Тәгалә гөнаһларыңны гафу итте дисә дә, Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи ва сәлләм, Әй кешеләр, ди, мөрәҗәгать итә, тубу илаллаһ, Аллаһ Тәгаләгә тәүбә итегез, ди. Җәмәгать, тәүбә ит дисәң, гөнаһ, гөнаһыңның өчен гафу сора дисәң, гөнаһ эшләмибез кебек без, җәмәгать. Бездән дә яхшырак кешеләр юк кебек. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, тәүбә кылыгыз, ди. Мин, ди, Аллаһ белән ант итеп әйтәмен, ди, көненә 100 тапкыр гафу сорыйм Аллаһ Тәгаләдән. Кем? Аллаһ илчесе. Ничек сорарга? Әстәгъфируллаһа вә әтубу иләйһи. Әстәгъфируллаһа вә әтубу иләйһи. Аллаһдан гафу сорыйм. Һәм аңа кайтам. Аңа, анарга тәүбә итәм, тәүбә кылам. Менә әгәр дә көн саен җәмәгать тәүбәне, истигъфарны кылсак, бу безнең гамәл дәфтәрләребездә була. Күбрәк кылган саен, шушыны күп күрдең икән, ачып укыган вакытыңда, монда истигъфар калмаган, монда да истигъфар, монда да истигъфар, бөтен җирдә истигъфар. Гафу сорыйсың Аллаһ Тәгаләдән. Каядыр ярамаган җиргә карадың, нәрсәнедер сөйләп ыргыттың тиз генә аны-моны уйламыйча, яки тыңлап тордың ярамаганны, яки кемгәдер ияреп тә киттең, кемгәдер нәрсәгәдер ярамаган эшкә булышып та куйдың. Кайвакытта зикрең калды, тәсбихың калды, нәрсәдер эшләп бетермәдең. Җәмәгать, ашлыкның чүбе булган кебек, адәм баласында гел гөнаһ. Шуңа күрә гел даимән дәвамлы рәвештә гел чистартып торырга кирәк, җәмәгать. Гөнаһларыбыздан арындыруны сорап, әстәгъфируллаһ дигән сүз Аллаһ Тәгаләдән сорыйм гөнаһымны каплауны. Ягъни сөртеп ыргытмый ул аны, Аллаһ Тәгалә каплап куя. Каплап куя. Күрсәтми кешегә дә, кыямәт көнендә сине хур итми һәм синең хаталарыңны, гөнаһларыңны каплап куя һәм, ягъни кичерде. Ул бетмәде, җәмәгать. Ләкин Аллаһ Тәгалә каплый. Шуның өчен Аллаһ Тәгаләдән Сорыйбыз, хәтта җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, Әстәгъфируллаһ, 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 Аллаһуммә әнтәс-сәлам, вә минкәс-сәлам, тәбәрәктә йә зәл-җәләли вәл-икрам дип әйтмичә намаздан торып китмәгән. Иң беренче әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ, әстәгъфируллаһ дип әйтәбез. Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйбыз. Намазның эчендә дә кимчелекләребез бар. Нәрсәдер уйлыйбыз. Нәрсәнедер онытып җибәрәбез. Намаз эчендә дә кимчелекләребез бар. Шуның өчен намаз ахырында ук сорыйбыз, сәлам бирү белән әстәгъфируллаһ дип. Намаз укыган кеше дә Аллаһы Тәгаләдән гафу сорагач, намаз укымаган кешене күз алдына китереп карыйк. Ул бөтенләй сорамый. Ул гомумән сораса да, намаз укымагач кабул булмый. Иләсе укымаган, икентесе укымаган, ахшам укымаган, ястү укымаган, ястү намазын укымыйча ята. Әгәр шул ятудан үлеп китсә, Аллаһ Тәгаләне ачуланган хәлдә каршы ала. Иртәнге намаз укымаган. Ничек, җәмәгать? Бу иң зур гөнаһ. Бу кеше әлбәттә тәүбә истигъфар кыла, ләкин шушы тәүбәдән, истигъфардан соң ул намазны дәвам итәргә тиешле. Туктатмаска тиешле. Югыйсә, көненә 100 тапкыр тәүбә кылдым, аны бит җиңел әйтергә, әстәгъфируллаһ диясең дә, Аллаһ Тәгалә минем гөнаһларымны гафу итә һәм намаз укымасам да ярый дип уйлый кайбер кеше. Юк, җәмәгать, намаздан башка булмый ул. Кайбер кеше шундый хадисне ишетә. Адәм баласының табигате бит инде шушындый җиңелгә тартыла. Аллаһ Тәгалә бер бәндәне Эткә су эчергән өчен гафу итте, яки юлдагы берәр кешене җәфалый торган әйберне алып ыргытты, пыяланы, кадакны, чыбыкны, башка нәрсәне чистартты. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә шушы бәндәне гафу итәргә мөмкин, җәннәтле итәргә мөмкин. Бу дөрес барысы да, сахих хадисләр. Ләкин җәмәгать, кайбер кеше уйлый, шуларны эшләсәм, намаз укымасам да котылам дип уйлый. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Фи җәннәти ятәсәәлун. Җәннәткә кергән кешеләр сорашалар икән үзенең туганнары хакында, дуслары, күршеләре, әтиләре, әниләре, әбиләре, бабайлары. Дус булып йөргән кешеләр хакында сорашалар. Кая соң алар дип күрсәтәләр. Җәһәннәмдә. Җәһәннәмне күрсәтә Аллаһ Тәгалә җәннәттән. Без дә карый алабыз хәзер телефон экраныннан әллә каягы хәлләрне. Аллаһ Тәгалә күрсәтә һәм сорый. Ничектер телемост башлана, связь һәм сорыйлар. Мә сәләкәкум фи сакар? Бу җәһәннәмнең исеме сакар. Ни өчен сакарга эләктегез? Дусларын күрделәр, туганнарын күрделәр. Ни өчен сакар дигән җәһәннәмгә эләктегез? дип сорагач, алар әйтәләр. Җавап. Бу җәмәгать беренче җавап. Ләм нәку минәл мусаллин. Намаз укымадык шул. Намаз укымадык шул, дип әйтә. Намаз укучылардан булмадык. Без менә җәмәгать үзебезнең бөтен кемгә гаиләдә хатын, бала, кияү, килен әйтергә тиешлебез. Иң зур гөнаһны эшләүчеләр. Локман Хаким янына үзенең улын утыртып, нәрсә ди? Үзенең улын Хаким, мудрец, янына утыртып, улына киңәш бирә, вәгазь сөйли. Шушы киңәшендә җәмәгать нәрсә дип әйтә? Иң беренчесе, әлбәттә, ширк кылма ди, ул иң зур гөнаһ. Аллаһ Тәгалә белән берәүне дә тиңләп, башка берәүгә гыйбадәт кыла күрмә тагын ди. Һәм шунда әйтә, Я бунәйя, акыймис-саләһ, ди. Әй улым, ди, намазыңны торгыз. Намаз укы. Локман Хакимнең киңәше җәмәгать. Акимис салат. Вә'мур бил мәгъруфи вәнһә анил мункар. Изгелеккә өндә, Аллаһ юлына өндә, начарлыктан тый ди. Васбир аля ма асабак. Сабыр ит сиңа килгән бәла-казаларга ди. Инна залика мин азмил умур. Бу ди иң бөек Иң Аллаһ Тәгаләгә бөек булган дәрәҗәле гамәлләрдән, ди. Локман Хаким әйтә. Үзенең киңә, үзенең улына биреп киңәшен шушылай дип әйтә. Иң беренчесе акимис салах намаз уку. Шуңа күрә җәмәгать тәүбәне, истигъфарны кылырга тиешле адәм баласы һәм э, шушы тәүбәдән, истигъфардан соң намазын калдырмаска тиеш. Һәм шушы тәүбә истигъфар кылучылар хакында Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Әл-Гыймран сүрәсендә Валлаһу басирун бил гыйбад. Аллаһ Тәгалә үзенең бәндәләрен ди күреп торучы ди һәрбер кешене. Шушы бәндәләре бәндәләренең нинди икәнлеген әйтә Аллаһ Тәгалә. Әлләзина якулуна раббана иннана аманна фагфир лана зунубана ва кина азабаннар. Алар әйтәләр ди, Әй Раббыбыз, без сиңа ышандык, иман китердек. Безнең хаталарыбызны, гөнаһларыбызны гафу ит дип әйтәләр. Үзләре сорыйлар, җәмәгать. Үзләре сорыйлар. Үзләре өчен сорыйлар. Һәм безне ут газабыннан сакла дип әйтәләр ди. Һәм Аллаһ Тәгалә шунда сыйфатлый аларны дәвам итеп. Ниндиләр алар ул бәндәләр? Әс-сабиринә дөньядагы бәла-казаларга сабыр итүчеләр, Аллаһының кушканнарын үтәгәндә сабыр итүчеләр, тыйганнарыннан тыелганда сабыр итүчеләр, вассадикыйнә, тугры, дөрес сөйләүчеләр, дөрес фикерләүчеләр, дөрес гамәл кылучылар, тугрылыклылар, вәл-канитинә, түбәнчелекләр, түбәнчелеклеләр, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылганда түбәнчелек белән гыйбадәт кылалар, тәкәбберләр түгел, вәл-мунфикыйнә һәм садакаларны бирүчеләр ди, вәл-мунфикыйнә вәл-мустәгъфиринә бил-әсхар ахырдан әйтә. Шуның хәтле изге гамәлләрне кылалар, ахырдан әйтә, вәл-мустәгъфиринә бил-әсхар. Сәхәр вакытларында ди, сәхәр вакытында гына дими, бер берлек санда әйтми. Сәхәр вакытларында тәүбә истигъфар кылалар ди. Төннең соңгы кисәге калган вакытта торып тәүбә истигъфар кылалар. Габдулла ибн Гомәр төнлә намаз укыган вакытында үзенең хезмәтчесенә әйтә. Сәхәр вакыты кердем әле ди. Намаз укый да, намаз укып сәлам биргәч сорый. Сәхәр вакыты кердем әле. Юк. Яңадан намаз укый. Намаз укый да тагын сорау бирә. Сәхәр вакыты кердеме? Юк, ди. Тагын намаз укый, тагын шушы сорауны бирә. Сәхәр вакыты кердеме? Әйе, керде, ди. Бу Гомәр ибн Хаттабның улы шушылай сорый, Абдулла. Сәхәр вакыты керде дигәч, тотына дога кылырга. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтте, "Вәл мустагфирина бил әсхар". Ничек иттереп җәмәгать Коръән белән гамәл кылган? Эш укуда гына түгел, җәмәгать. Эш сөйләүдә түгел, тор, гафу сорагыз ди. Габдулла ибн Мәсгуд радияллаһу анһу төнлә тора, сәхәр, төннең соңгы кисәге. Ничек дип әйтә? Аллаһуммә, әй Аллаһ, ди. Бу сәхәр вакыты. Аллаһуммә, ди, иннәкә әмәртәнә. Дөреслектә син безгә әмер иттең, ди. Фәатагънә, һәм без сиңа итагать иттек, буйсындык, ди. Һәзә вактус сәхәр, бу, ди, сәхәр вакыты, ди, фәгъфир ләнә, әй Раббым, әй Раббыбыз, гафу ит безне, ди. Гафу сорау өчен, җәмәгать, мәдрәсә бетерергә кирәкми. Кулыңны күтәр дә шушы сәхәр вакытында ике рәкәгать намаз укы да, Аллаһ Тәгаләдән сора, Эй Раббым, гафу ит мине диген. Менә шушы гафу ит ит дип сорауларыбыз безнең гамәл дәфтәрләребезгә язылган. Һәм шушы сәхәр вакытларының иң хәерле сәхәр вакыты ул җомга көннең сәхәре. Моның турында да Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәдистә әйтә, үзенең хәдисендә әйтә. Иң хәерле сәхәр ул җомга көнендә сәхәр вакытында Аллаһ Тәгаләдән сорап, гафу сорап кылынган дога ди. Бу истигъфар. Ләкин җәмәгать, әгәр дә шушы эшкә гадәтләндек икән, гафу сорауны гадәткә кертергә кирәк. Аллаһ Тәгалә каршысында иң хәерле гамәл нәрсә ди? Иң сөекле гамәл нәрсә ди? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, "Әдвамуха ва ин қалла". Дәвам итеп торганы ди. Эшләдең дә туктадың түгел, дәвам итеп тора. Эз булса да әкрен генә эшли тор. Торып 20 рәкәгать намаз укы димәгән. Ике генә рәкәгать укы сәхәр вакытында. Һәм гафу сора. Һәм менә шушы гафу сораганнарны Аллаһ Тәгалә ярата. Менә җәмәгать Коръәндә Юсуф сүрәсендә Якуб галәйһиссәламнең әгәр кыйссасын укысагыз, Юсуф галәйһиссәлам, Юсуф турында Йосыф сүрәсе тәфсирен алыйк та ахырга таба Йосыф пигамбәрнең туганнары, абыйлары киләләр дә шушы эшләгән явызлыклары өчен, Йосыфны коега салганнары өчен, сатып җибәргәннәре өчен, көнләшкәннәре өчен, бозыклыклары, ялгышлыклары өчен киләләр дә ахырдан инде әтиләре янына гафу сорыйлар. Ничек ди? Калу я әбәнә астагфир лана раббака инна кунна хатиин. Без хаталанучылардан, ялгыш эшләүчеләрдән булдык, эй әтиебез, гафу сорале Аллаһ Тәгаләдән безнең өчен дип сорыйлар. Якуб пәйгамбәрдән Якуб пәйгамбәр нәрсә дип әйтә? Сәүфә астагфиру лакум рабби. Мин ди сораячакмын киләчәктә сезнең өчен гафуны ди. Тәфсир галимнәре әйтәләр, хәзер үк гафу сорарга мөмкин иде, ләкин ул аннарыга калдырды, ахырга. Кайбер галимнәр әйтәләр, ул җомга көнен көтеп торган, җомга көнендә сәхәр вакытында гафу сорар өчен. Чөнки шушы вакытларда Аллаһ Тәгалә кабул итә кылган догаларыбызны. Икенче галимнәр әйтәләр, җомга көнне генә түгел, шушы көннең сәхәрен көтеп торган сәхәр вакытын, төннең өчтән бере, ягъни калгач, таң атыр алдыннан сәхәр вакытында торып, ул балалар өчен гафу сораган. Шуның өчен, җәмәгать, шушы сәхәр вакытын Аллаһ Тәгалә ярата. Шуның өчен без уразада да сәхәргә шушы вакытта торабыз. Шушы вакытта догаларны кылабыз. Шушы вакытта намазлар укыйбыз. Аллаһ Тәгаләдән шушы вакытта сәхәр вакытларында шушы вакытта Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйбыз. Аллаһ Тәгалә гафу сораганнарны ярата икән, без адәм балалары гел гөнаһлы, Гел гөнаһларны эшләүче, шушының өчен хаталарыбыз өчен, гөнаһларыбыз өчен, ялгышлыкларыбыз өчен Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйк. Әлбәттә, нәкъ менә шушы вакытта гына гафу сора димәгән, ләкин аеруча шушы сәхәр вакытларында гафу сорау Аллаһ Тәгаләнең шушы кылган догаларыбызның догаларыбызны кабул ителүе ихтималы шушы вакытта артканга күрә шушы вакытны дога кылсак, бу безнең өчен хәерле булыр. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر المؤمنين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.